Sınavları köp olsa da yolun bulması yok. Gidesi 20 yaşından, gidesi 20 yaşından. Венера Ганиева, Харис Хуснутдинов, яңадан Илнар Низамиевларны биргән шушындый көчле төбәк бу. Безнең инде чынлап бу якташларыбызны бигрәк тә бүген җыйналган Галәүддин Зәйтовны онытырга хакыбыз юк. Без аның хезмәтләрен өйрәнеп, алга таба киләчәк буынга тапшырырга, өйрәтергә тиешбез. Республикасы Дәүләт телерадио компаниясе аның җитәкчесе Фирдус Салихович Гималтиновка, шулай ук Тәүфик абый Камалетдиновка зур рәхмәт әйтәсе килә, чөнки аларга мөрәҗәгать ясаганнан соң алар ике куллап шушы конкурсны безнең эләктереп алдылар. Они уверены, что нами сейчас кеттем на Казанга. Ну, алда минем абыем бар, монда сеңлем бар Казан. Игътибарга лаек бик кирәкле чара дип әйтәсе килә менә. Bu инде тәрбияви чара. Катлаулы һөнәр, анысын беләсез. Чөнки минем һөнәрне алсак, яңа көн тапшыруы һәр атнада дүшәмбе һәм чәршәмбе иртәләрендә бара. Кемнәр белән генә очрашырга туры килми. Fotolarını gazete jurnalistlerden kurupturuydu. Yigitlerden kışak hatlar kildi. Yürek kemir bir ponu bitmedi. Raif'ni sayladım. Jurnalistin bit anın her sözü nindi de olsa kıymetke iyi bulurga diyiştik anlataydı ona. Hem de hazır okuşlarda elge seletke yol aşı üstünde işleyim. Тиләшче районы Улы Мишә урта мәктәбе укучылары да шушы конкурсларда, һәр конкурста бик теләп катнашалар. Чөнки алар әбиләребезнең өйләренә барып, иҗади эзләнәләр, мәгълүмат туплыйлар. Һәм шушы мәгълүматны Тиләшче газетасы безнең үзенең битләрендә яктыртты. Бәйрәм дәвамлы булсын иде дигән теләктә каласы килә. Kilse bilişme, yalnız sizler bilen kilişme.